Хәерле көн, хөрмәтле катнашучылар. Бүген без җәлилчеләрне искә алабыз. Алар арасында безнең Минзәлә җирлеге белән бәйле ике батыр. Берсе Муса Җәлил, икенчесе балалар язучысы Абдулла Алиш. Авыр, котылгысыз газаплы фаҗига. Муса Җәлил өчен 1942 елның 26 июнь көненнән башлана. Аты яраланып шагыйрь әсирлеккә эләгә. Хөкем каршында аларның йөрәкләре калтырап калмый. Палаш балтасы астына башларын салганда Муса һәм аның көрәштәшләре елмайганнар. Бу фактны Шпандау төрмәсе рухание Георгий Юрутко раслый. Лицензия төрмәсендә ярты сәгать эчендә 11 җәлилченең йөрәге тибүдән туктады. Айни Курмаш, Фуат Сайфелмөлеков, Абдулла Алиш, Фуат Булатов, Муса Җәлил, Гариф Шабаев, Әхмәт Симаев, Абдулла Батталов, Зиннәт Хасанов, Әхәт Атнашев, Сәлим Бухаровлар. Инициаторами этого мероприятия является Государственный татарский драматический театр имени Сабира Амутбаева, за что мы выражаем им искренние слова признательности и благодарности. Память о великом герое, поэте Муса Җәлиле навсегда останется в наших сердцах. И наша с вами задача передать эту память нашему подрастающему поколению. В здании педагогического колледжа, педагогического училища в 1970 году был открыт музей на основе воспоминаний и при участии мензелинцев. Это был первый музей Мусы Җәлиля в нашей стране. Сегодня музею 53 года. Мы бережно храним воспоминания тех далеких прошлых лет. Всем огромное спасибо Бикзур Ахматовичу Гангаловичу. Байрак итеп илгә тугрылыкны, утны, суны кичте бу егет. Автоматы түгел, аты түгел, анты белән көчле бу егет.